Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Шашлыклар әлегә тыелган. Татарстанда 17 апрельдән янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Яңа ишек алдында яңа юллар. Зәп бистәсенең 15-нче комплексында төзелеш эшләре башланды. Шашлыклар тыелганмы? Татарстанда 17 апрельдән янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре, башкарма комитет вәкилләре һәм полиция хезмәткәрләре белән берлектә халыкка иминлек кагыйдәләрен искә төшерү өчен рейдка чыкты. Янгынга каршы режим вакытында учаклар ягу, коры үлән һәм чүпчәр яндыру тыела. Тагын ниләр өчен штраф салынырга мөмкин? Лилия Гатина материалында. Это вам, компания камер пожарной безопасности. Ознакомитесь. Спасибо. Предупредите своих знакомых. Кыңгырау күпері шолы халкының ял итү һәм балык тоту өчен яраткан урыннарның берсе. Күпләр монда бөтен гаиләсе белән ял итәргә киләләр, кайвакыт мангалар кабызып шашлык пешерәләр. Шуңа күрә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре рейд үткәрү өчен беренчеләрдән булып бу урынны сайлаган. Думаю, что все правильно, и молодцы, что ходят, напоминают, потому что народ, в принципе, думает, что вроде бы не опасно. А на самом деле это все опасно. Тем более такая трава сухая. Вот. Я только за. После того, как готовим шашлыки, надо за собой убрать, залить, засыпать, не пользоваться сигаретами в лесу, там на поляне. Татарстанда 10 майга кадәр дәвам итәчәк янгынга каршы махсус режим вакытында учаклар ягу, каты көнкүреш калдыкларын, коры үлән, чүп-чарны яндыру, шулай ук ачык утта ризык әзерләү тыела. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренең максаты җәза бирү түгел, ә халыкка янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәү турында аңлату һәм кисәтү. После 10 мая на дачах, на частном секторе допускается сжигать мусор металлической емкости, исключающий выпадение искр, на расстоянии не менее 7,5 метра от здания и сооружения. За нарушение требований пожарной безопасности предусмотрен в период особого противопожарного режима предусмотрен административный штраф. Һәм штрафлар шактый зур, быел алар 2 тапкыр артты. Шуңа күрә гражданнарга 20 мең сумга кадәр, юридик затларга 800 мең сумга кадәр түләргә туры киләчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа ишек алдында яңа юллар, шулай ук тротуарлар һәм балалар мәйданчыклары. Мондый үзгәрешләрне Зәп бистәсенең 15-нче комплексында яшәүчеләр көтә. Анда безнең ишек алды программасы буенча төзелеш эшләре башланды инде. Тулырак безнең сюжетта. Йорт каршында яңа балалар мәйданчыгы өчен җир әзерлиләр инде. Әниләр һәм балалар моңа аеруча шат. Ишек алларында күп кенә чокырлар булган, ә тротуарлар бөтенләй булмаган. С коляской невозможно ни пройти, ни проехать. А сейчас хоть будет порядок. Вообще красота. Мы даже очень все рады, что таким изменением будет вообще по дворе. Зәп бистәсенең 15-нче комплексында яшәүче башка кешеләр дә ишек алларында үзгәрешләр көтә. Шаулылар әйтүенчә, аларга яңа парковка, чүп савытлары, шулай ук кибетләр һәм урыннар җитми. Хәзер аларны төзелеш эшләре аркасында вакытлыча алганнар. Проезжая часть нехорошая была, ямы постоянно колеса били. Да, и машины ставить как-то все не так ставили, то там, то тут. Сейчас, наверное, стоянку сделают, наверное, да? Желательно бы хотя бы одну лавку куда-нибудь поставили бы. Әлеге этапта Зәп бистәсенең 15-нче комплексы ишек алларында юл эшләре алып барыла. Контракт буенча барлык төзелеш эшләре агымдагы елның августында тәмамланырга тиеш. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Шолы волонтерлары 16 тонна гуманитар ярдәм җыйды. Бу азык-төлек, шәхси гигиена чаралары, шулай ук 2 ВАЗ машинасы һәм 1 Нива маркалы автомобиль. Гуманитар ярдәм җыюда шәһәрнең актив халкы, эшмәкәрләр катнаша. Тулырак безнең сюжетыбызда. Маргарита Чебелева гуманитар ярдәм җыюда беренче тапкыр гына катнашмый. Башка актив шалылылар белән бергә ул 172 килограмм гуманитар ярдәм җибәргән. Бу азык-төлек, кием, шулай ук 300 окоп шәмнәре. Важно поддерживать, чтобы они знали, что родные, близкие их ждут, что мы неравнодушны к этому вопросу. Ярдәм җыюга десантчылар һәм афганчылар, ветераннар берлеге дә кушылган. Сугышчылар өчен алар хәрби форма, шулай ук 3 автомобиль, 2 ВАЗ машинасы һәм 1 Нива автомобиле әзерләгәннәр. Гуманитарный груз, во-первых, это посылки от родителей, от родственников ребятам конкретно, поименно. Плюс мы везем запчасти для техники, плюс строительный инструмент
гвозди, молотки. Әлеге гуманитар йөкне Чаллы хәрбиләренә җибәрделәр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Изге Рамазан айы ахырына якынлаша, бер ай буе мөселман кардәшләр ураза тотты. Таң атканнан алып кояш баеганга кадәр ашау ишүдән, гайбәт сөйләүдән, начар уйлардан, гамәлләрдән тыелды. Мөселманнар күбрәк гыйбадәттә булырга, изгелекләр кылырга омтылды. 21 апрель Гайдел-Фитр ураза бәйрәме. Бу көнне барлык мәчетләрдә бәйрәм вагызлары узачак. Шәһәрнең мәчетләрендә гает намазы 6 сәгать 30 минутта башланачак һәм 7дә вагызлар белән дәвам итәчәк. Бәйрәм намазын 7 сәгать 30 минутта уздыру планлаштырыла. Чаллыда балык моллыгы, кызыл улдык, ак балык, Ирак көнчыгышның атаклы корешкасы һәм чавычы. Чаллыда күргәзмә ярминке эшләвен дәвам итә, диңгез деликатесларын Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Обалденная икра, прям крупнозернистая, зернышко к зернышку, прям как бусинки, смотрите. Детишкам, беременным, всем рекомендуем. Очень вкусная, слабосоленая, шикарная икра. Иртәдән үк Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә халык мәш килә чаллар, тунец, ак балык, кижуч һәм белуга сатып алу өчен чиратка тезелә. Ну, очень вкусная, мы не первый раз берем, мы тот раз тоже брали, в общем-то, очень вкусно. Так-то я довольная, очень даже довольная. Хорошо, что приезжают сюда. Ну вот, чавычу брали уже, палтус брали, омуль брали. Сегодня пришли, взяли белорыбицу, палтус, икру. Чавычу, белорыбицу на пробу. Первый раз тут рядом была. Очень хвалят. А кто порекомендовал вам? Соседи, родственники. И по телевизору смотрю. Киштәләрдә шин деликатесларның 35-кә якын төрі шул исәптән кызыл улдык та бар. Әлбәттә, чавычы айрым урын алып тора. Көненә 100 грамм бу балыкны куллану астероклероз, инфаркт һәм инсульт куркынычын киметергә мөмкинлек бирә. Это вот чавыча, царица лососевых рыб. Это гордость Камчатского края. Буквально 1-2 бутербродика энергии на целый день. Ведь она богата витаминами, микроэлементами, омега-3, омега-6. Очень вкусная, нежная рыбка. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсенә 22 апрельгә кадәр килергә мөмкин. Ул Грин сәүдә үзәгендә беренче катта эшли, керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Больше лайкать, тестить, драйвить. Больше лайкать, тестить, драйвить. Кавейл Джолион. Больше лайкать, тестить, драйвить. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 апреля. ТЦ Грин, первый этаж, остановка Глобус. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Продсклад Победа. Персики консервированные Сандропс 159,90. Манго дольки в сиропе 89,90. Все нужное по низким ценам. Требуются грузчики. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 8 919 623 19 35.